Көчле рух һәм ата-ана таянышы. Әлеге шигырьне 13 яшьлек Анель Имамиев әнисе белән бергә яза. Шушы юлларда аның тормышы, киләчәккә максатлары, хыяллары барысы да чагылыш таба. Малай үскәч артист булырга тели. Бүгенге көндә шушы юнәлештә беренче, әмма бик мөһим адымнарын ясый. Бу эштә аңа сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылган Могҗиза театр студиясе ярдәм итә. Бирдә ул алдынгы әзерлек ала һәм һөнәри белемнәр үзләштерә. Сәхнәдә ничек үзеңне каушамыйча әйбәт итеп тотырга, скаргамаркаларда биргәннәр бар, әйбәт сөйләшер өчен. Һәр дәресне без зарядка ясыйбыз. 15 яшьлек Эльза Емикованы биргә театрга мәхәббәте алып килә. Кызның роле зур булмаса да, ул аны тырышып урынына җиткереп уйный. Мин театрны бик яратам, бик канәгать мин бу театр белән ошый. Могҗиза театр студиясе моннан берничә ел элек оеша. Ул «Во благо вместе» инициатив төркем ярдәме белән берлектә тормышка ашырыла. Әлеге проект сәламәтлекләре чикле булган балаларны социальләштерү, аларның сәләтләрен ачу өчен зур мөмкинлек. Баштарак балалар бер 15 кенә иде килгәннәре. Аннан соң аларның бөтенесе дә гел йөри алмый. Алар то операциягә китәләр, то аларның бүтән эшләре килеп чыга. Без күбесен аларга тырышабыз. Күбесен бөтенесен дә алабыз аларның, ләкин аларны бүлеп эшләтергә кирәк була. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән шөгыльләнү беренче бурыч булып торса, аларны сәхнәдә үзләрен тотарга өйрәтү булса, икенчесе менә бу балаларны татар теленә өйрәтүдәген тора. Тукай шигырьләрендә урыс балалары яхшы иттереп ятлады, сөйләде, башкарды. Бу инде безнең педагогларыбызның дип әйтергә кирәк. Уңышы. Дәресләр атнага бер мәртәбә һәр якшәмбе оештырыла. Укытучылары профессиональ артистлар спектакль өчен биюләрне Салават Хәбибуллин куйса, баш режиссер автор вазифасын Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов башкара. Алар кәйфләре дә китә, аларның хәрәкәтләре мөмкинлекләре белән сөйләү теле дә аңлашылмый күбесенең. Дауны кызыбыз да бар, ул бөтенләй сөйләшмәй, ул аңа кәйфе китсә аны тыңлатып булмый. Үзе бик шундый ярата инде, ул килеп сарыла. Һәрберсенә аерым бер мөнәсәбәт, аерым бер игътибар белән эшләнә инде. Әлбәттә, теге гади балаларга караган шикелле аларга нитеп булмый. Менә карап торасың, аларның күзләрендә шуга очкын ялтырап тора, аларның теләк зур һәм алар бер-берсе белән бик яхшы аралашалар. Менә шуңа күрә күңелләребездә шул хәтле сөенеч, ата-аналарның да күңелләрендә сөенеч, балаларныкында йөзләтә сөенеч алар. Могҗиза театр студиясенең эшчәнлеге нәтиҗәле, әлеге проект дәвамлы булсын иде.